بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رمضان رمضان يا شهر المحبة مرحبا. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, hurmatli televizor qarovchilar. Alloh Rabbimizning ko'rkam salami, uning rahmati ham barakati bo'lsin sizga. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam igilikka chaqiruvchi savobin igilik qiluvchi kibiguk olir degan. Biz de shu ulug' bo'lakka umidlanib, Tatariston musulmonlari diniy nazoratining zakat xayriya fondi ishchanligi bilan tanishirga keldik. Ramazon oyi xayriya uyushmalari uchun qiziq ish vaqti. رمضان يا شهر المحبة مرحبا. Булат әфәнде, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Булат әфәнде, менә әгәр хәйрия фондының Рамазандагы эшчәнлеген гадәти хуҗалык эшчәнлеге белән чагыштырсак, аны кайсы чорга тиңләп булыр иде дип уйлыйсыз? Менә теге эссе печән өстенәме, әллә бөтен елны туйдыра торган бер яз көненәме, я булмаса урак өстенәме? Кайсысына мөмкин тиңләргә? Без үз эшебезне, Рамазан аендагы эшебезне печән өсте белән дә, чәчү вакыты белән дә чагыштыра алабыз. Чөнки безнең халкыбыз инде шулай күнгән, шулай ияләшкән, Рамазан аенда күбрәк изгелекләр кылып калырга һәм шуңа күрә нәкъ Рамазан аенда 11 айдан артыграк та изгелек кылырга тырышабыз. Чөнки хәдисләрдән килгәнчә, Рамазан аенда кылган изгелек өчен күп тапкырларга күбрәк савап бирелә. Ә гомумән Рамазан ае Зәкят хәйрия фондында ничек уза, Булат әфәнде? Рамазан ае елдагыча бездә бик кызу уза. Матур традиция буенча диния нәзарәтебез Рамазан изге гамәлләр ае дигән акция игълан итә. Бу акция үзенә күрә бер марафон сыман, һәм ул берничә юнәлештән тора. Төп өч юнәлешен генә атап китәм. Беренчесе республикабыз буенча ифтарлар оештыру. Без, мәсәлән, көн саен республикабызның төрле районнарында, төрле авыл җирлекләрендә ифтарлар оештырабыз Зәкят фонды исеменнән. Икенчесе ул мохтаҗ гаиләләргә азык-төлек ярдәме күрсәтү. Бу ярдәмне без ел дәвамында инде берничә ел даими рәвештә алып барабыз бу эшебезне. Бигрәк тә менә бер ел элек пандемия башланып киткәч, без инде бу юнәлешебезне аеруча көчәйтеп җибәрдек. Һәм узган елгы Рамазан аенда гына Казанда гына 6 тонна ризык тарата алдык. Бер азык-төлек җыелмасының уртача авырлыгы 6-7 кило. Һәм быел да инде без шул узган елгы дәрәҗәдә калырбыз дип ниятләп торабыз иң кимендә. Һәм өченче юнәлешебез ул авыру балаларга акча җыеп, аларның дәвалану, тернәкләндерү курслары һәм катлаулы операцияләре өчен акча түләү. Алар да Рамазанда тукталмады. Алар Рамазанда тукталмады, киресенчә, без гадәти айда 5 балага ярдәм итә алсак, Рамазанда без бу санны 15-кә кадәр җиткерәбез ел саен. Зәкят фондын мин 2018 елдан бирле беләм. Әлхәмдүлилләһ, анда хезмәткәрләр миңа мине һәрвакыт җылы каршы алалар, җылы итеп озаталар. Әлхәмдүлилләһ, аларның ярдәмнәре бик бик нык, бик күп сизелә, әлхәмдүлилләһ. Кайсы гына вакытта килсәң дә, авыр вакытта алар җылы каршы алалар, ачык йөз белән озатып калалар. Әлбәттә, азык-төлек пакетлары белән, корбан итләре белән дә авыз иттерә, әлхәмдүлилләһ. Монда шундый менә зур кирәкле кешеләр эшлиләр. Без балам белән монда дәресләргә, занятиеләргә киләбез. Алар безне менә туганнарча каршы алалар. Һәр вакыт елмаеп, балаларны бик күп әйберләргә өйрәтәләр. Физкультурада балаларга, бөтен занятиеларда, СБОда пешерергә, кисәргә, салатлар ясарга өйрәтәләр. Безнең балалар 18 плюс бит инде. Анардан хәзер зур и күп фондлар безне алмыйлар. Менә безнең зәкятебез генә бар. Үзегез генә тәрбиялисез балагызны? Да, үзем генә. Минем иптәшем менә 98 елда вафат булды. Шуннан соң мин ике бала белән үзем генә калдым. И вот эшкә чыгып булмады. Димәк, сезгә бер дә җиңел түгел тормышта? Ну, юк, миңа җиңел, потому что безнең менә зәкятебез бар. Аларга нәрсә белән генә обращаться итмәсәң, алар бөтенесен безгә булышалар. Бик зур рәхмәт алар. Мин зәкиятне яратам, мин зәкиятка киләм, алар миңа булышалар, алар миңа продукты да бирәләр, алар мине уважать итәләр, хәлләрне сорыйлар, бөтен берне сорыйлар, ничек хәлләрегез, ничек балагыз. Минем иптәшем үлде, иптәшем үлгәчтән бик авыр моментта калдым. Шуңа күрә Алланың рәхмәте белән менә зәкят фондына кызларга һәр барчасына исәнлекләр, саулыклар телимен. Эшләрендә уңышлар. Сез үзегез генә яшисезме хәлдә? Мин үзем генә калдым шул иптәшем үлгәчтән. Нигә авыр? Пенсиягез әзме? Ялгыз булгангамы? 8800 пенсия алам мин. Җитми инде улаймы, Хәлидә апа? Җитми, 5000, 5000 квартплата түлим. Калган акча менә кайвакытта ипи алырга да акчам калмый. Сез бит инде республика күләмендә эшләүче хәйрия фонды. Казанда гына эшләмисез бит инде. Гәрчә сезнең Казандагы эшчәнлек ул бәлки районнарга караганда, авылларга караганда киңрәктер, күбрәк кешене колачлый торгандыр. Кайда ярдәмгә мохтаҗ кешеләр күбрәк? Районнарыбызда, авылларыбызда бармы андый кешеләр? Гомумән, бүген мохтаҗлар күпме? Бүген мохтаҗлар бик күп. Безнең күбебез моны әле аңлап кына бетерми. Чөнки күп кеше өйдән чыга, эшкә бара, эштән чыга, эшләре белән чаба, чаба һәм тирә-якта хәтта күршесендә кем яшәгәнен дә белми хәзер. Уйлап карасак, әйләнеп карасак, якын тирәбездә күпме мохтаҗ кешеләр әле. Һәм аларның саны кызганыч көннән-көн арта бара. Республика күләмендә карасак, әлбәттә, авыл җирлегендә дә теге авыр хәлле кешеләр бар һәм алар җитәрлек. Ләкин нәрсә генә дисәң дә, шәһәр җирендә кеше хәле начарайса, аңа теге югалырга, бу тормышның төбенә төшәргә берни тормый. Авылда әле барыбер күршеләр, туганнар бер-берсен теге карап булса да хәлен белешеп торырга мөмкиннәр. Ә шәһәрдә инде ул беркемгә кирәк түгел. Һәм без, әлбәттә, Казанда эшебезне көн саен алып барабыз. Мохтаҗларга ел дәвамында, мәсәлән, аларга кайнар ризык таратып, кием өләшәбез бушлай, акчалар җыеп дәвалар өчен түлибез инде аларның, дарулар алып бирәбез, кирәк-ярак, ризык. Ләкин инде менә бер-ике ел без Рамазан аенда ифтарлар оештыра башладык республикабызның төрле районнарында. Узган ел, мәсәлән, һәрбер районыбызга ифтар җыелмалары җибәреп тордык, көн саен берәр мең данә. Быел да көн саен ифтарлар үткәрәбез. Шулай ук киемнәр җибәрәбез районнарыбызга. Азык-төлек җыелмалары инде менә бер елдан артык пандемия башланганнан бирле атна саен берәр районга без азык-төлек җыелмалары җибәрәбез. Һәм барлык бу эшебезне без әлбәттә имам мөхтәсибләр ярдәме белән башкарабыз. Мөхтәсибләр, мәчеттәге имамнар, зәкят фондының районнарда, урыннарда вәкиле булып тора. Ярар, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр күп. Аларга ярдәм итүчеләр күбрәкме? Бармы алар? Үзегезнең җитештерү оешмагыз юк, сез бит инде кемнәндер ярдәм җыясыз. Әйе, без фәкать арадашчы гына ярдәмне җыябыз хәйриячеләрдән һәм ярдәмне тапшырабыз мохтаҗ кешеләргә. Менә шул ике як арасында без бер уртада торучы вәкил генә. Әлбәттә, безнең фонд яши алмас иде. Шул ук хәйриячеләр менә бу сезнең фондыгызга, сезнең фондыгыз яшәсен, эшләсен өчен дип биргән сәдакалары булмаса. Без үзебез дә бик мохтаҗ. Менә берничә ел инде без, Аллага шөкер, грантлар конкурсларында катнашып, төрле проектларга грантлар отабыз. Ләкин ул грантлар да вакытлыча гына күренеш. Теге һәрдаим сәдака биреп торучыларыбыз бар. Ярдәм итүчеләр күбесенчә ул безнең олы яшьтәге әбиләребез, ак яулыклы әбиләр килеп инде пенсияләрен. Гади халык әйме? Гади халык. Апалар, абыйлар, менә җыйдык пенсиядән, алыгыз, балаларга бирегез, мохтаҗларга, ятимнәргә дип акчаларын калдырып китәләр. Алар инде үзләре дә шундый теге юклыкны, мохтаҗлыкны кичергәнгә күрә, мөгаен, ярдәм итәргә омтылалардыр инде. Шулайдыр, кеше бит үз башына төшмичә аңламый инде, кеше хәлен белми. Ә гомумән фондта күпме кеше эшли һәм кем эшли ала хәйрия фондында Булат? Гомумән, теләсә кайсы хәйрия фондында кешеләрне яратучы кеше генә эшли ала. Һәм үзеңнең тирә-яктагы кешеләрне үзеңнән дә ныграк яратмасаң, мондый җирдә эшләп булмый, минемчә. Безнең фондыбызда 6 хезмәткәр эшли штатта. Штаттан тыш тагын 15ләп хезмәткәребез бар. Бу инде вакытлыча безнең җәлеп итә торган укытучыларыбыз, имамнар, психологлар, инструкторлар, шул ук авыру балалар белән эшли белүче кешеләр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән 9 елны эшләп барам, Аллаһка шөкер, Зәкят хәйрия фондында. Мин инде шул Россия Ислам университетында укып бетереп, Аллаһ Тәгаләдән сораган идем, я Раббым, миңа ислам диненә файда китерә торган эшне бир дип сораган идем, һәм дә ул мине менә монда китерде Зәкяткә. Инде менә шул диплом ул кешенең укый белә торган нәрсәне генә күрсәтә. А уже эшне, эшли торган эшне кешенең эше күрсәтә. Мин Зәкятта 7 ел эшлим, чөнки мин бик каты кешеләрне яратам. Аларның авыр халәтләре минем өчен бик каты якын. Алар шатланып китсәләр, мин дә бик шат. Мин бик яратам күп балаларны, гаиләләрне, чөнки мин дә үземдә өч бала, мин аларның халәтләрен аңлыйм. Бик яхшы беләсез, әйе? Әйе. Ничә проблемалар? Әйе, шулай. Алар да сезне яратамы, балалар мәсәлән? Әйе, әйе, балалар да яраталар, әниләре дә. Без сразу урта сүзләрне табабыз. Бик әйбәт. Мин үзем тумышым белән Башкортстан Республикасыннан, Казанга 16 елда килдем һәм җәмгыять эшләрендә мин актив волонтер буларак катнаша башлаган идем студент елларымда. Һәм менә уку бетте һәм Аллага шөкер, бу эштә миңа эшләү ошый. Чөнки саваплы эш белән файдалы эшне бергә туплап эшләү ул үзе бер бәхет дип саныйм. Шуңа күрә Зәкят фондында менә эшләүгә мин бик шат. Бик актив шундый көчле проектлар алып барабыз, программа, фонд тәртибе барысы да, барысы белән дә мин канәгать, барысы белән дә мин шат дип әйтим. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә шушы юнәлештә эшләүдә безгә җиңеллеген һәм игелеген насыйп итсә иде. Сез үзегез дә яшь кеше бит. Сез дә шикләнми шушы сыйфатларга иядер дип уйлыйм. Күптәннән эшлисезме? Бу эшнең хәйрия фонды эш фондын эшләтүнең авырлыгы бармы ул нәрсәдә булса? Мин бу фондта директор вазифасында инде 3 ел эшлим. Мөфтиебез Камил хәзрәт 18 елда мине монда билгеләде. Һәм әлегә кадәр бу эшне алып барабыз, Аллаһка шөкер. Бу эшнең авырлыгы бер яктан менә мохтаҗларның көн саен аларның тарихларын ишетеп, аларның җан сыкрауларын ишетү ул бер дә рәхәт әйбер түгел инде, дөресен әйткәндә. Һәм бик күп көчне һәм энергияне Яның белән яшәргә дә кирәк бит әле, әйме? Сарыф итәсең ул эштә. Ләкин икенче яктан карасаң, өйгә кайткач, кич белән менә утырып уйланып аласың да, бүген күпме кешегә ярдәм итә алдык без, кара әле дип. Һәм шул уйлар Һәм менә шул мохтаҗларның күз яшьләре иртәгә торып яңа көч белән эшкә барырга инде бер мөмкинлек бирә. Машалла. Фондка ярдәм итәргә теләүче булса, ничек ярдәм итә ала? Юллар, әлбәттә, берничәдер, күптер әйме, ә менә иң җайлысы нинди? Без заман таләпләрен инде истә тотып, берничә юлны бирәбез безгә ярдәм итәргә теләүчеләр өчен. Безнең фондыбызга килеп, сөйләшеп, монда акчаны калдырырга мөмкин. Килә алмаса, мәсәлән, шул ук банк карталарына, безнең банктагы счетларыбызга җибәреп, СМСлар җибәреп, безнең берничә юлыбыз бар, терминаллар аша. Ул бөтен юллар да безнең рәсми сайтыбызда күрсәтелгән. Инде акча гына түгел, кеше үз игътибарын, үз көчен безгә сәдака рәвешендә калдыра ала, безнең мохтаҗларыбызга тапшыра ала. Аның өчен дә бар юлларыбыз ачык. 225 33 22 телефон номеры буенча шалтыратып, барлык сорауларны бирергә мөмкин. Безнең мохтаҗларыбыз шулай ук волонтерларда да мохтаҗ, алар физик көч тә кирәк аларга, алар аралашырга да кирәк. Ягъни бу теләсә нинди эш, ул сәдака һәм безнең өчен зур ярдәм. Зәкят хәйрия фонды 1998 елдан бирле эшли. Үз эшен 9 төп юнәлештә алып бара. Азык-төлек җыелмалары тарату, авыру балалар һәм мохтаҗлар өчен ярдәм, бушлай кием һәм кирәк-ярак тарату пункты, авыру балалар һәм әниләр үзәге, сукбайлар һәм мохтаҗлар өчен хәйрия ашлары, балалар һәм олылар өчен белем бирү программасы, республикада ифтарлар оештыру, аз керемле гаиләләргә корбан итләре тарату. Һәр кеше үз күңеленә яткан проектны табып, мохтаҗларга ярдәм итә ала. Булат, хәзер без кайсы бүлмәдә? Бу бүлмә Зәкят хәйрия фондының нинди эшчәнлеген яктырта? Без хәзер уку классында. Безнең мәгариф өлкәсендә берничә проектыбыз эшләп килә. Без бу класста ял саен шимбә якшәмбе көннәрендә малайлар һәм кызлар өчен Коръән укытабыз. Моннан тыш, 17 елдан бирле безнең Хәят дигән үзәгебез эшли. Ул үзәк инде авыру балалар тәрбияләүче аналар өчен, балалар һәм аналар өчен ярдәм үзәге. Бу үзәгебезгә йөрү бушлай. Әлегә бу үзәк Казаныбызда гына, ләкин инде без ниятлибез, хыялланабыз республикабызга да җәелдерергә бу проектыбызны. Без инде 16 елдан бирле авыру балаларның дәвалану өчен акча җыю белән шөгыльләнәбез бит. Менә бу 4 ел эчендә без 300дән артык балага ярдәм итә алдык. Һәм шул эш вакытында без бер нәрсәне аңладык. Кызганыч, авыру бала тәрбияләнгән гаиләдә иратлар күбесенчә түзми, бу авырлыкка, бу сынауны үтә алмый һәм инде ташлап китәләр дә, барлык авырлык хатын-кыз җилкәсенә төшә. Һәм бу авыру балага диагноз куйган көннән башлап, аның әнисе бөтен үз тормышын, үз вакытын, үз көчен, үзен тулысынча ул балага багышлый, багышлый. Әйе. Үзенә вакыты да калмый. Үзенә вакыты да калмый аның, ул эшкә урнаша алмый инде. Һәм 18 яшькә кадәр әле дәүләт күпмедер дәрәҗәдә ярдәм итсә дә мондый балаларга, 18 яше тулу белән инде бу кеше үз проблемалары белән шул фатир эчендә, дүрт дивар эчендә бикләнеп калырга мәҗбүр. Шуңа күрә без мондый гаиләләргә ярдәм итү нияте белән бу үзәгебезне ачтык. Монда әниләр балаларын китереп, берничә сәгатькә калдырып китү мөмкинлеге дә бар, үз эшләре буенча чәч тарашка, дуслары белән күрешергә, анда табибка барып кайтырга мөмкин. Әлбәттә, ул балалар инде монда үзләре генә калмыйлар. Безнең махсус белемле белгечләребез бар. Психологлар, логопедлар, дефектологлар, юристларыбыз бар, имамнар, алар белән эшне алып бара. Һәм шул ук вакытта ана кеше теләсә, күрше бүлмәләрдә аналар өчен аерым дәресләр оештырыла. Мәсәлән, фитнес, тегү цехы, менә без нәкъ бу класста тегү машиналарын күрәм. Без аларга тегү машиналары алып бирдек. Укытучыбыз бар, тукымалар, җипләр, энәләр барысын да бушлай без аларга бирәбез. Һәм алар үзләренә төрле мендәр тышлары, юрган тышлары, сөлгеләр, балаларына киемнәр тегеп, үзләре белән өйләренә алып кайтып китәләр. Һәм шул рәвешле үзләренә бер кәсеп тә өйрәнәләр. Машалла. Һәм инде без аларны төрле хәйрия ярминкәләренә чакырып, аларны катнаштырырга тырышабыз. Үзләре катнаша алмаса да, аларның шул эшләнмәләрен сатып, акчасын шул гаиләләргә тапшырырга тырышабыз. Әлеге проект ул грант акчаларына эшләнәме, әллә зәкят фондына җыелган сәдака акчаларынамы һәм Рамазанда дәвам итәме ул, Булат? Бу проект беренче чиратта грант акчаларына алып барыла. Инде берничә ел без төрле-төрле конкурсларда катнашып, бу проектыбызга грантлар отабыз. Грантлар вакытлыча булганлыктан, без инде бу проектларыбызны даими рәвешкә күчерер өчен безгә, әлбәттә, сәдака җитеп бетми. Менә бу эшебезне күреп, бу эшебезгә ярдәм итәргә теләүчеләр булса, без һәркем өчен ачык. Килегез, һәм безнең фондыбыз, шуны әйтергә кирәк, башка фондлардан аермалы буларак, максатчан акча җыйган очракта без үзебезгә бернинди комиссия дә калдырмыйбыз. Ягъни, мәсәлән, бер кеше килеп, менә сезгә 1000 сум авыру балага яисә ятимгә, мохтаҗга ашатырга дип бирә икән, ул тиененә кадәр шул максатка барып җитәргә тиеш һәм без аны ирештерергә тырышабыз. Бу дин буенча шулаймы, әллә теге дәүләт законнары буенча шулаймы? Дин буенча да, дәүләтнең хәйриячелек турындагы законы буенча да шулай. Кеше максатын атап бирә икән акчаны, инде бу әманәт, моны тапшырырга кирәк, нәкъ шул максатка гына. Ә Рамазанда ничек дәвам итәме? Рамазанда дәвам итә, әлбәттә, без бу эшебезне туктатмыйбыз беркайчан да. Рамазанда без киресенчә барлык юнәлешләребезне дә көчәйтебрәк җибәрәбез. Ярдәм итүчеләр булса да, минем уйлавымча, барыбер әле менә мохтаҗлар санына караганлыктан ярдәм итүчеләр дә аздыр сыман. Чөнки безнең күбебез ничектер менә садака бирсәме, я булмаса биргәчме инде, ул менә 100 сумман да 1000 суммы ул бездән чыкты да һәм минем әзрәк малымны киметте сыман карыйбыз кебек тоела менә. Әмма дә ләкин менә динебездә дә әйтелгән, ул пәйгамбәребезнең хәдисләрендә дә бездән киткән мал, ул киресенчә ул безгә кайта торган мал. Ә бездә калган мал, ул киресенчә, чынлыкта бездә калган мал, ул киресенчә безгә хезмәт итми торган мал дигәнрәк хәдисләрне хәтерлим. Ул теге ахирәт көненә менә әҗер савап булып, безгә бер мая туплаган сыман тора бит. Шуңа күрә менә халкыбызга, безне караучыларга берәр төрле мотивацион, игелеккә рухландыра торган сүзләр әйтә алмассыз микән? Чыннан да менә бәрәкәтлеме ул мохтаҗларга ярдәм итү, аның бу игелекнең нәтиҗәсе нәрсә? Әйе, беренче чиратта кеше шуны аңларга тиеш. Барлык мал, мөлкәт ул кешенең үзенеке түгел, аны Аллаһ Раббыбыз биргән. Менә моны аңлаган кешегә инде игелек кылуның бернинди кыенлыгы калмый, чөнки вакытлыча бирелгән сәламәтлек, мал һәм шул малдан бер өлешен, хәтта син бай мөселман булсаң да, 40-тан бер өлешен генә елга бер тапкыр мохтаҗларга бирү ул берни түгел. Бу теләсә нинди салымнан да кимрәк моның проценты дип әйтәбез. Әҗир савабы? Әҗир савабы меңәрчә тапкыр күбрәк. Һәм бу дөньяда гына түгел, ул бу дөньяда да әйләнеп кайтачак. Һәм инде киләсе дөньяда, ахирәттә инде моның өчен бик күп әҗир савап язылган, иншалла. Гомумән, игелек кылгач, кешенең кәефе күтәрелеп китә, ничектер җиңелрәк атлый, җиңелрәк сулый башлый ул кеше. Һәм инде оптимизм барлыкка килә, киләчәккә ничектер ышаныч белән яши башлый кеше, тагын да, тагын да күбрәк изгелек кыласы килә ул кешенең. Кеше үзен гади генә итеп әйткәндә кеше итеп хис итә башлый, әйме, Булат? Әйе, үзеңне кеше итеп хис итәсең килә икән, мохтаҗларга булыш. Үзегез дә әҗер саваплы булыгыз, Булат. Рәхмәт җавапларыгыз өчен, очрашу өчен. Аллаһ ярдәм бирсен сезгә. Амин, рәхмәт. Сәлам алейкум. Алейкум сәлам, рәхмәтуллаһ. Рамазан, Рамазан يا شهر المحبة مرحبا.